Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban ham muhabbat iyasi bo'lgan Allah ismi bilan ikhtibarıgызга bütün dünya Tatarları Kongresining Boshqirdiston vakilligi ham Boshqirdiston Tatarlari Milliy madaniy avtonomiyasining buyuk islom ta'limotine bag'ishlangan diniy ijtimoiy programmasining bugungi chiqarilishini taqdim etamiz. Assalomu alaykum aziz millat. Sizlarga vatanimiz bolalarına ushbu mübarek Ramazanning her kunine javhar ko'ngil turibizdan bir suyu getirdik. Tiladik ki bu muhabbat bilan avuz açığız, şerbetler bilan, dualar bilan, salavatlar bilan kildik. Tiladik ki Ramazanning bereketi bilan kirik sizning ko'ngillarga. Ümit bilan, bir jala so'z bilan kildik. Ramazanning bereketi bilan kildik sizlarga. Bugün biz Boshqirdiston Cumhuriyeti Mishka rayonu Yanag'ış avluning merkezinde biz onun bugün mektep meydanından reportaj alıp barabız. Bir xalqning medeniyetin bilesin kilse, onun ziyaretin hem mektebin barıp qaragız degenler. Ayyi tağda ehli İslam galimleri biz isenlerinin kadrin, ulganlarının kabrin biligiz degenler. Biz eli Boshqirdiston Respublikası Mishka rayonu Yanag'ış avlunda bu mektepning duvarlarına Qahraman G'azi Zahitovning mübarek ismi hem Sovetlar Soyuzi giroyi Mahmud Aktug'anovlarning ism shariflari yozilgan. Demak, millatning xatir tortması, onun tüyünleri, jiplari bunlardan bunlarga bizlerning altın nesillerimizge ana şulay eriştirildi. Yanag'ış avlunda birinci muzey 1987 yılında açıldı. Onun uyuşturucu основателі деп айтабыз енді Бекбулатов Галимжан Билданович, ол G'azi Kazıkhan Ola Zagitовның өзінің дусы бола. Соңыдан 2007 жылына музей күчте яңа бинаға, мұнда реставрация, реконструкция эшләп, яңа бина, менә әлеге бинада 13 ел уже музей тора инде безнең. Загитовның үзенең шәхси әйберләре, орден, медальләре бар. Барысы да түгел. Безгә хәтле сокланып килгәннәрен, аларның туганнары, аның тормыш иптәше Камил апа безгә шушы музей ачылганда Галимҗан Билдановичка тапшырды. Аның шушы әйберләре бездә торалар. G'azi Zagitовның батырлыгы турында үзе сугыштан кайткач та ул берсенә бер әйтми. Минем турында озакламый ишеттерсез әле Мәскәүдән нинди дә булса кагаз килергә тиеш дип үзенең однокласснигы Зәмилов мөфтигә генә сөйләгән була ул. Кызганычка каршы 1953 елның 23 августында G'azi Zagitov безнең автомобиль катастрофада вафат булды. Аның турында авылдашлар белделәр 1964 елның 30 апрелендә бу Килә газета, Комсомольский правда дигән газета, анда язылган була знаменосы дигән мәкалә, шушы мәкаләдә язылган була шушы группа капитана Макова. Бу сорауны Birinci болып көтерелер инде 1961 елны при ЦК КПСС институт истории була, шушының тарихчылары, галимнәр күтәреп чыгалар. Иң беренче булып Рейхстаг башына кем байрак куйган дигән сорау туа. 61 елның ноябрендә җыялар, шунда бүтән еще күп ветераннар исән булалар әле. Шунда Рейхстагка менгән почти бүтән сугышчылар да җыелышалар. Пленум дип атыйлар, 61 елгы пленум, шушы по знамени победы. Шушында барсы да килеп сөйләшкәннән соң выясняется инде, что беренче булып группа Макова Рейхстаг башына менеп беренче кызыл байракны куйган. Но кызыл байракларның саны 40-ка якын күтәрелгән Рейхстаг башына. 40 байракның күбесе үз куллары белән эшләгән кызыл байраклар. Җиңү байраклары 9 байрак тегелгән була специально. Советлар Союзының байрагы формасында тегелгән. Шуларның 7-се күтәрелә. Иң беренче булып Маков группасыннан соң G'azi Zagitov аларның группасында була бит инде күтәреләләр, под номером 5 теләр,
150 стрелковый дивизияның сугышчылары, оларның кулларында шушы под номером 5, әлеге вакытта да шушы знамя безнең как знамя победы считается. Тарихны караганда 45 елны Герой Советского Союза исеменә лаеклы дип 187 сугышчыга наградной лист язылган була. Шушы кемнәр Рейхстагны штурманда катнашкан сугышчыларга 45 елны беркемгә дә бирелмәй герой исеме. 46 елны гына наградной листларны күп командирлар подписа итәләр, Жуков подписа итми. Жуков була Беренче Белорус фронтының командиры бит инде. 46 елны гына Җиңү бәйрәменә Жуков подписа итә и шушы Егоров, Кантария, аларның командирлары Берез, алар группасына Герой Советского Союза бирелә. Калганнарга дәшмәскә кушалардыр инде. Калганнар үзләренең батырлыгы турында сөйләмиләр. Карагызчы, каһарманның исеме дә Гази. Гази димәк ул сугышта булып, җиңеп туган иленә, туган җиренә кайтучыларга Гази каһарман диләр. Димәк, аның исеме дә, үзенең язмышы, аның тагдире, аның күргәне, киләчәге. Кайткаш ул вакытта бит инде сугыштан күп кеше кайтканнар бит инде. Бергәләп менә урамнар белән җыелып утырып шулай сөйләшкәннәр. Шул вакытта да бит ул җавап сөйләмәгән. Мин менә шулай Берлингә мендем, барак кададым дип сөйләмәгән. Ничә еллар биткәч кенә бит ул килеп чыкты шулай. Шундай тыйнак дип менә инде ничек. Шунда кеше булган инде нирәк. Оялшан дип әйтим инде. Ул вакытта бик ашык иттереп, ныклы иттереп сөйләргә дә ярамагандыр инде. Үзегез беләсез. Замана шундай булган. Әле генә булса менә булыр иде бит. Шуннан да без бүген милләтебезнең каһарманы Гази Загитовның туган авылында, аңа багышланган музейында, Бөек җиңүнең 75 еллыгында һәм менә киләсе елда Гази Загитовның 100 еллыгы. Шуннан да ватаныбыз, республикабыз өчен бу бик зур ике вакыйга, зур бәйрәмнәр. Инде Гази Загитовның тарихы, шуннан да авылдашлары мирасын саклыйлар. Аларга зур рәхмәт. Һәм әлбәттә каһарманыбызның юбилеен республикабызда да, бүтән илдә дә зурлатып үткәрергә иде дип нияттәбез. Быел Башкортстан башлыгына Ради Фарид улы Хабировның тырышлыгы белән халкыбызның каһарманы Минегали Шаймуратовка Россия герое бирелде. Һәм инде без ниятлибез, Аллаһ насип итсә, киләсе елга Гази Загитовның 100 еллыгына аңа да Россия герое бирелер дип. Җиңү фазилаттыр. Димәк, җиңү ул өстенлектер. Без Янакыш авылы халкына, ватаныбызның иминлеге хакына, каһарман егетләр үстергән Янакыш авыл халкына бәхет, бары тик бәхет. Туган илебездә сөю, сәгадәт эчендә яшәсеннәр дип дугалар кылмактабыз. Җирнең кагылган саен кубыла, кыйла яршыгы. Катламлары арасыннан татар чыга дип язды халык шагыйрыбыз Ринат Харис. Хәбәрегез булсын ки, моннан 4 ел әввәл Ихлас мәхәлләбезнең илаһиләр ансамбле һәм зиялыларыбыз Белоруссиянең Витебск өлкәсе Дубровна шәһәрендә булды. Бу шәһәрнең тугандашлар, туганлык һәм каһарманнар зияратына безнең халкыбызның улы композитор Фарид Яруллин дәфенләнгән. Күңелле булышыңнан бисмилла, бисмилла, мыскыл ишетсәң бак диген бисмилла, бисмилла, таптасыннар хурласыннар бисмилла, бисмилла, тик җаның хурланмасын бисмилла, бисмилла, бисмилла.
Шабаш қалабыздан келген зиялыларыбыз Дубровны халқы белән бәйрәм көнендә күреште. Һәм без Башкортстан кунаклары Белоруссиянең Дубровна шәһәрендә композиторыбыз Фәрит Яруллинның мөбарәк рухына дугалар укыдык. Һәм дә Дубровна шәһәренең мәркәз мәдәният йортында безнең сәнгатебез осталары үзләренең программасында тәкъдим иттеләр. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок голубой. Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И часто в бой провожает меня облик твой. Чувствую, рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. За них, родных, желанных, любимых таких, строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Hürmetli tamaşaçılar, bugünkü programımız indi azağına yakınlaşa. Sizlerge, ulug halkımızın gaziz ullarına hem kızlarına, ulug vatanımız Rusya'da ve cennet kibik memleketimiz Başkırstan'da baxıt kıyaşığız, cihan kışağında iminlik yıldızığız balkısın deyip dualar kılmaktabız. Qaharman Gazi Zahidov o'zining mübarek ismin hem milletning, İslamның yeşil bayraklarına altın ukalar bilen yazdı. Bugünkü programımız şunun bilen tamam. İhtibarınız için zor rahmet. Sakrap sürmeli Bulutlu günde balkıp bağlanıp kına Bul günde biz yakın ay duvarına
Кайнар яшьләрдә